Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейтен Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Һәм шушы төзелгән юллары аларның менә бүген шушы урында барлыкка килгән. Алар әйтүенчә, алар шәйгән таш та хәзер инде юкка чыккан. Юл мәшәкате. Фәхреддин урамында яшәүчеләр үз акчаларына тәртипкә китергән юлны бетергәннәр. Үзебезнең укучыларыбызга алда сәламәтлек, зур максатларга ирешүләрен телим. Соңгы көнгырау. Азнакай политехник техникумын тәмамлаучылар дипломнарын алды. Мы приехали с песней, шикарной песней, называется «Распрягайте, хлопцы, коней». Потому что посчитали, что 2026 год у нас год дружбы народов. Казаклар даирәсе. Бөгелмәдә 30-дан артык ансамбль казак җырларын башкарды. Әлмәт шәһәр пляжында кыйынырга ярамый. Бүгеннән биредә кыйыну тыелган билгеләре урнаштырылган. Роспотребнадзор белгечләре әйтүенчә, күлдәге су хәзер нормативларга туры килми. Димәк, гадәти кыйыну җитди нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Шуңа күрә алар әлмәтлеләр һәм калабыз кунакларына сак булырга һәм күлдәге су процедураларыннан вакытлыча баш тартырга инде. Бу турыда тулырак алдагы чыгарылышларда карый алачаксыз. Үз куллары белән уңайлыклар булдырганнар, бүген урам юлын кисеп җимереп киткәннәр. Фәхреддин урамы 57-нче йортта яшәүчеләр 2 атнага якын үз проблемасын чишәргә тырышалар, ләкин нәтиҗәсез. 10 ел дәвамында яшәүчеләр үз йортларына юлны мөстәкыйль рәвештә тәртипкә китерү максатыннан вак ташлар җәйдергәннәр, асфальт кисәкләрен солдырганнар. Кем халыкка гадәти юлны кайтарачак? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Фәхреддин 57-нче урамда яшәүчеләр әйтүенчә, алар 10 ел дәвамында шушы урамны төзекләндергәннәр, иләр салганнар, монда кереп яши башлаганнар. Һәм шушы төзелгән юллары аларның менә бүген шушы урында барлыкка килгән. Алар әйтүенчә, алар шәйгән таш та хәзер инде юкка чыккан. Кисәтмичә проект документларсыз һәм күрәсен финанслау гарантиясыз юл төзүчеләр урам юлын кисеп алганнар. Хәзер монда юл урынына пычрак. Кешеләр өметсезлектә. Алар әйтүенчә, башта күптән көтелгән асфальтның тиздән барлыкка килүенә өметләнәләр. Ләкин бүген чынбарлык күпкә кырысрак. Бу урамга ремонт бюджетка салынмаган. Хәзер эшчеләр кисеп алынган катнашманы киридән җәяргә уйлый ди халык. Алар мондай төзекләндерүгә каршы. Устроили забастовку, так скажем, не пустили. Без каршы чыктык, юл хезмәткәрләрен яңадан безнең урамга кертмәдек. Һәм бүген ышандырган асфальтта килеп эшләгән кеше дә юк. Безнең урамда бәләкәй балалар да күп, өлкән яшьтәгеләр дә бар. Шартлар күргәнегезчә менә шушындый. И пожилые люди, ничего не меняется. Урамда яшәүчеләрне бүген ике генә мәсьәлә борчый. Юлны торгызу гарантиясеннән башка кисү турында карарны кем кабул иткән һәм ниһаять биредә сыйфатлы каплау качан барлыкка киләчәк. У всех соседей шок, потому что каждое домовладение, вот вы видите, да? Барлык күршеләр шок хәлендә, чөнки һәр хуҗалыкны күрәсез, машина кую урыннарын ясадылар, кем бетонлады, кем асфальтлады, кем брусчатка салды. Узган ел без шәһәр автомобиль юллары идарәсеннән асфальт кушылган смесь сатып алдык. Безнең иратлар бу территориягә тараттылар. Булар барысы да хәзер яраксыз хәлгә килде. Хәзер администрациядән без монда беркемнең дә казуын сорамадык диләр. Монда килгән подрядчы оешманың да исеме билгесез. Мы не просили здесь никого ничего копать, пусть засыпают обратно. И это проблемы подрядные, либо там субподрядной организации, кто сюда зашел. Кто зашел, мы не знаем сюда. Җирле халык Әлмәт башкарма комитетыннан проблеманы кичекмәстән хәл итүне таләп итә. Я эш планына үзгәрешләр кертүне һәм урамны асфальтлауны, я юлны сыйфатлы материаллар белән торгызуны. Шәһәр башкарма комитетыннан хәбәр ителгәнчә, әлеге урамның беренче һәм икенче линиясендә быел таш-ком катнашмасын салу планлаштырылган. Әлегә яңгырлы һава торышы булу сәбәпле эшләр тукталып тора. Алсу Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай политехник техникумын тәмамлаучылар өчен тантаналы чара. Чыгарылыш кичәсе узды. Егет һәм кызлар яңа профессиональ биеклекләрне яулау өчен 10 заманча һөнәр буенча үз дипломнарын алды. Район мәдәният йортында узган чарада район җитәкчеләре, уку йортының педагоглары, студентларның әти-әниләре катнашты. Бу уку елында техникумда 456 укучы белем алган. Аларның 154-се чыгарыла. Алар арасында Әминә Митюшкина да бар. Минем әни хисапчы булырга укыган, һәм мин дә шул һөнәрне алырга теләдем ди ул. Бу һөнәрне алырга 3 ел укыдым. Бүтән чараларда катнаштым. Безнең төркемдә барыбыз да тырышып белем алдык. Төрле чараларда бергә җыелып катнашырга тырыша идек.
Азнакай политехника техникумы директоры белдерүенчә, уку йортын тәмамлаган һөнәр ияләре 100% эшкә урнашу мөмкинлеге ала. Районда предприятие оешмаларда безнең һөнәрләргә ихтыяҗ зур дип раслады Роберт Хөснетдинов. Һәр студентның тырышлыгы, максатчанлыгын билгеләп үтте. 25-26 учебных годах 2025-26 уку елында без авыл хуҗалыгы, транспорт, тегүче, пешекчелек, төзелеш юнәлеше буенча һөнәрләргә укыттык. Безнең студентлар күп бәйгеләрдә дә катнашып, җиңүләр яулый. Үзебезнең укучыларыбызга алда сәламәтлек, зур максатларга ирешүләрен телим. и найти в себя в жизни. Бу көнне сәхнә түреннән чыгарылыш укучыларына һәм аларны укыткан педагогларга, остазларга карата җылы сүзләр күп яңгырады. Бу көнне 154 чыгарылыш укучысы яңа һөнәри тормышка олы адым ясады. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда бердәм дәүләт имтиханнарын тарих, әдәбият һәм химия фәннәре буенча нәтиҗәләре билгеле булды. Химия имтиханын 2394 кеше сайлап алган. Алар арасыннан 67 укучы 100 балга ирешкән. Аларның 9-ы Әлмәттән. Уртача бал 67гә якынны тәшкил иткән. Ә минимальщикны 205 бала үтә алмаган. Әдәбияттан имтихан бирүчеләр саны 725 укучы. Шулардан 64 кеше 100 баллык нәтиҗә күрсәткән. Уртача тупланган бал 72, минимальщикны үтү өчен 32 бал тупларга кирәк булган. Моны 11 кеше башкара алмаган. Тарихны 1486 татарстанлы тапшырган. Бары тик бер укучы гына иң югары балны җыя алган. Минимальщикны 66 кеше үтә алмаган. Уртача бал 61,5 булган. Маҗаралар, команда рухы һәм йылдызлар астында музыка. Күркәм традиция буенча Татнефть компаниясенең яшь хезмәткәрләре өчен җәй экологик туристлар фестиваленнән башланды. Узган елларда Менделеевск районының Тихоново авылы янында территория актив ял, туризм һәм автор җырларын яратучылар өчен җәлеп итү урынына әйләнде. Быел оештыручылар мөһим адымга бара. Яшьләр һәм профсоюз юнәлешләрен бер масштаблы коллаборациягә берләштерә. 23-нче тапкыр узучы әлеге чара турында Алсу Нуриева материалында. Катнашчыларны яшь төркемнәренә бүлү биремнәрнең катлаулык дәрәҗәсен билгеләде. Катнашчыларның барысы да 35 яшьтән өстә булган профи категориясендә 6 команда ярышты. Бер спортчы гына да 35 яшьтән кечерәк булса, команда экстрим зачетында көч сынашты. 26 команда тизлек, җитезлек һәм команда рухы күрсәтте. Үч көн дәвамында катнашчылар палаткаларда яшәде. Урында ориентлашу, учак ягу, төеннәр бәйләү, киртәләр полосасын үтү һәм турист өчен башка мөһим көнкүреш күнекмәләрен күрсәттеләр. Һәр команда үзенең җиңүгә ышанычын һәм һәр вакыт ярдәмгә килергә әзерлеген исбатлады. Катнашчылар өчен иң авыр этап озын дистанция булды. Авыр сораулар да булдылар, конечно, медицина буенча. Но без аларга бик бергәләшеп, бергә сорауларны бирдек. Ответлары дөрес дип уйлыйбыз инде. Һәм дә переправа үткәндә авыррак булды. Бигрәк ул мужской вид спорт дип уйлыйм мин. Әтиенләре походта булганда фестивальнең кечкенә катнашчылары аниматорлар белән бергә вакыт үткәрде. Батутта сикерделәр, яшь туристлар курсын уздылар һәм театральләштерелгән уеннарда катнаштылар. Шулай ук алар үз күнекмәләрен шахмат ярышында да күрсәтте. Кичкә таба сәхнәгә җырчы нефтчеләр чыкты. Катнашчылар үзләре иҗат иткән композицияләрне, шулай ук танылган җырчыларның композицияләрен тәкъдим итте. Сәхнәдәге чыгышларны бөтен лагерь диярлек күзәтеп, кул чапты. Характер мужской, пускай не знает, атлас точно. Барт җыры бәйгесендә 30-дан артык башкаручы катнашты. Ленар һәм Резидә Рахмаевлар дуэтын тамашачылар аеруча җылы каршы алды. Әти белән кызның бергә яхшылык турында чыгышларына калганнар да кушылып җырлады. Ел сайын катнашабыз. Ул турыда уйламыйбыз инде. Һәр хәлдә мондый чараларда катнашу безнең өчен, минем өчен бигрәк тә әти буларак бик кирәкле дип саныйм, чөнки балаларны мондый чараларга җәлеп итү, аларны
киләчәктә мәдәният ягыннан да, музыка өлкәсеннән дә үстерүгә бик зур файда булып тора дип уйлыйм. Шул бик кирәк әйбер бу. Мы выбрали песню Фунтиков «Доброта», потому что она отвлекается так про доброту, и все вспоминают все свои моменты, и все хотят сразу дружить, у всех проявляется доброта. Фестивальнең соңгы көнендә спорт туризмы буенча ярышлар дәвам итте. Катнашчыларга параллель рәвештә тартылган баулар аша узу, тау битеннән күтәрелү, төшү һәм күп санлы туристик сынаулар аша үтәргә кирәк иде. Минем өчен бу, во-первых, эмет кнаел, разгрузка, яңа танышлар, иске иптәшләр белән утырып сөйләшү. Спорт 3 көнгә все-таки будет әйбәт әйма. Тем более бүген бәйрәм көне. Хөкемдарлар нәтиҗә ясаганнан соң җиңүчеләр исеме билгеле булды. Экстрим төркемендә беренче урынны Лениногорсктан, Нормалды командасы, профи төркемендә семейный геофизики җыелмасы яулады. Хосынриева, Лия Муратова, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Казачий круг республика казак җырлары бәйге фестиваленә йомгак ясалды. Гала концертта 30-дан артык ансамбль чыгыш ясады. Традиция буенча фестивальдә профессиональ һәм үзешчән вокаль һәм хор коллективлары, фольклор һәм гаилә ансамбльләре, шулай ук төрле яшьтәге башкаручылар һәм солистлар катнаша. Аларның репертуарында православие һәм казак җырлары. Болгарның Люба халык ансамбле 2018 елда әлеге фестивальнең төп бүләгенә, шулай ук тамашачылар симпатиясе призына лаек була. Мы приехали с песней, шикарной песней, называется «Распрягайте». Без әзерләдек һәм «Распрягайте, братцы кони» дигән затлы җыр белән чыгыш ясыйбыз. Бу җырны күптән җырлыйбыз. Тамашачылар хөкеменә нәкъ менә аны бирергә карар кылдык. Чөнки быел халыклар бердәмлеге елы. Аңа бию хәрәкәтләре дә уйлап таптык. И танцевальные. И мы под нее придумали танцевальные движения. А как уж у нас получится, это вот судить зрителям. Фестиваль халыкка һәм үсеп килүче буынга рухи, әхлакый, патриотик һәм сәнгати эстетик тәрбия бирү максатларында үткәрелә. Кылыч белән фланкировка буенча күрсәтмә чыгышларда тәҗрибәле казаклар да, яшьләр дә катнашты. Алар бу осталыкка теләгән һәркем өйрәнә ала дигән фикердә. Данная, значит, фланкировка используется казачье оружие шашка. Фланкировка это, значит... Бу фланкировка өчен кылыч кулланыла. Сугыш алып бару һәм моторлык өчен. Физика законнары белсәң, моңа өйрәнеп була. Үзең уйлап бетерәсең инде. Әгәр тырышып күнегүләр ясасаң, бер көн эчендә әлеге сәнгатьне үзләштерергә мөмкин. Маятник кебек эшли ул, җиңел һәм гади. За день можно, если ты усердно будешь тренироваться. Ну, естественно, физическая подготовка, естественно, нужна уже. Можно, при желании можно научиться. Зная, опять-таки, повторяюсь, законы физики. То есть работает как маятник. Фестивальдә җырлап һәм биеп кенә калмадылар, казачий уха бәйгесендә дә ярыштылар. Монда казакларның бөтен кыр кухнясы, әтәч шулпасы, шулым һәм ботка тәкъдим ителгән иде. Сегодня готовлю гречку полевую и шулем. Карабыдай буткасы пешерәбез. Шулым, 40 өйрәсү дип әйттек. Бәрәңгедән 40 минутлап томалап пешерәбез. Идел һәм Дон казаклары шулай әзерли аны. 40 минут. Казачья, да, кухня вот полевая именно. Вот они так готовили раньше. Волжская, Донская. Концерт программасында классик композициялар, заманча композиторлар әсәрләре, дини музыка репертуары, рус халык җырлары яңгырады. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.